Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Кытыру авыру буенча карантин, ул кайда кертелде һәм нинди чикләүләр билгеләнде? Өйгә кайтырга сүз бирделәр, Чаллыда мобилизация дәвам итә. Тукай районында кытыру авыру буенча карантин кертелде. Указга республика президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Авыру Кырныш авылында ачыкланды, биредә берничә төрле чикләүләр кертелде. Орынга безнең төшерү төркеме чыкты. Кытыру чире ачыкланган хайван турындагы яңалыклар җирле халыкны куркыткан. Кайбер авыл кешеләре куркып, үзләренең хайваннарын үлемгә китерүче авырулардан саклаучы прививка ясатканнар. Да, у нас прививку сделали собакам, кошкам. Всем сделали. Авыл кешеләре сөйләвенчә, ир-атны кытыру авыруы расланган песи тешләгән яки тырнаган булып чыга. Карантин турында Кырныш авылы халкы бездән генә белде. Я читала просто вот в телефоне в Кырнышовской группе, что мужчину кошка там что-то покусала в больнице, а вот соседей нет, ничего не слышал. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов указы буенча Тукай районы хуҗалыгында терлекләрдә кытыру авыруы буенча карантин кертелде. Эпизоотик чыганактан 1,5 килограмм радиустагы территория имин булмаган пункт дип билгеләнгән. Лилия Гатина, Христина Балаванова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки, нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Алар киттеләр, ләкин кире кайтырга сүз бирделәр. Чаллыда танк училищесына мобилизацияләнүчеләрне озату дәвам итә. Бу юлы шәһәрдән 300-дән артык сугышчы китте. Чаллы ТВ телеканалы хәбәрчесе аларның кайберләре белән аралашты. Артем Колосов диңгез пехотасында хезмәт иткән чакыру кәгазен алуга ул хәрби комиссариатка бара. Чаллы сүзләренчә, аның бурычы ватанын, туганнарын һәм якыннарын яклау. Шуңа да Казанга сугышчан Киев һәм һичшиксез кайтачагына ышаныч белән китә. Хатыны аңа һәр вакыт аның белән булачак талисманын да биргән. Церкви, которую она приобрела ради меня, она священный, это талисман. Вот оберег, который охраняет, и молитвы военнослужащим, которые тоже также в церкви для военнослужащих, чтобы охраняли, оберегали молитва и икона. Тик мобилизацияләнүчеләр әйберләрне туганнардан гына алмады. Аларга кирәкле барлык әйберләр тутырылган сумкалар тапшырылды. Анда шәхси гигиена чаралары да, җылы киемнәр һәм башка әйберләр дә бар. Алар шулай ук итекләр дә алдылар. Исән-сау, бәйләнеп кайтырга язсын. Без бергә, без барысында яратабыз. Исәнлек саулык бар. Илне саклаучыларның туганнары күз яшьләрен яшерә алмый. Күпчелек ир-атлар үзләрен тыныч тота. Бу аларны якыннарына өмет өсти. Аларга ватанны сакларга кирәк, алар әлбәттә кире кайтачаклар. Малаемны озатабыз бүтән туганнар белән. Исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Без аларны көтеп торабыз монда. Җиңеп кайтсыннар главное. Бүтән көтәбез инде, бүтән халык көтә. Барыбыз да көтәбез балаларны. Мобилизацияләнүчеләргә мэр Ноэль Махдиевтан наказ һәм буйрык бирелде. Вернуться живыми и здоровыми сюда, на родную землю. Мы вас всегда ждем, мы вас любим, мы вами гордимся, мы на вас надеемся. Шолдан Казанның танк училищесына иң зур төркемнәрнең берсе 350 сугышчы җибәрелә. Традиция буенча көрәшчеләрне геройларга хас булганча көчле алкышлар белән озаттылар, ә алар инде хәзердән үк геройлар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнаддинова, Ленар Султанов, яңалыклар. COVID-19дан вакцинация һәм ревакцинация, гриппка каршы прививкалар, мәктәпләрдә тикшерүләр. Бу һәм башка темалар мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә каралды. Тулырак Лилия Гатина материалында.
Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә яңа коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны 26 меңнән артып киткән. ОРВ-га килгәндә узган атнада шәһәрдә ул эпидемиологик бусагадан 16,4%-ка кимегән. Грипп очраклары әлегә теркәлмәгән. В настоящее время заболеваемость гриппами и острыми респираторными инфекциями в городе и в республике ниже эпидемического порога. И именно сейчас благоприятное время для прохождения вакцинации. В медицинских учреждениях города Набережной Челны запланирована вакцинация 336 897 граждан. Из них это 246 тысяч взрослого населения, 90 тысяч детей. В настоящее время активно проводится вакцинация детского и взрослого населения. Башлангыч сыйныфларда туклануны оештыру буенча да тикшерүләр дәвам итә. Таләпләрне бозу очраклары да ачыклана. Завершены были проверки организации питания в 11 образовательных учреждениях города. Это составляет 14,5 от всего количества необходимых проверить. Это по поручению президента Российской Федерации, организации горячего питания в начальных классах. По результатам составлено 12 протоколов об административном правонарушении. Пока вынесено 10 постановлений на сумму 25 тысяч. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев Роспотребнадзор белгечләрен мәктәп ашханәләрендә планнан тыш тикшерүләр үткәрергә чакырды. Шулай ук таләпләрне бозучылар буенча тулы мәгълүмат бирүне таләп итте. Проводите неплановые проверки. Плановым готовятся все. Неплановые должны быть. Не предупреждать, утечки информации не должно быть. Вы приходите наугад любую школу. Тот, кто хорошо работает, поблагодарим. Тот, кто пока не очень хорошо работает, объективно критикуем и попросим эти недостатки устранить. Тикшерү кысаларында ризыкларның эчә торган суның сыйфатына лаборатор тикшерүләр үткәрелә. Дезинфекция чараларына да игътибар бирелә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүгінгі амнашылар, мен сіздің білән сау болашам, исән сау болығыз. Невероятное представление. В дельфинарии новое шоу в паутине морских приключений. Супергерой и его друзья, дельфины и морские котики, сразятся с темными силами. Стань участником эпичного шоу на сцене дельфинария. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун».